Кичә сөйгән ярың ул мәхәббәт түгел, истәлек. Иртәгә сөяшәк ярың, монысы өмет. Бүген сөйгән кешең ул мәхәббәт. Шуңа күрә бүгенгенең кадерен бел. Иртәгә, иртән дә бүген байыган кояш чыгачак. Ассаламу алейкум дип сәламлыйм сезнең һәммә барчагызны, мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле кунаклар, кадерле тамашачыларыбыз. Марат Кабировның мәхәббәткә карашы менә шундыйрак. Бүгенге парлар мәхәббәт турында нәрсә уйлый икән? Әйдәгез әле, яшь, өметле, талантлы, иҗади гаиләләр белән сезне якыннан таныштырам. Birinci parımız, birinci Tatar blogeri İlnaz Gabidulin hem 2018 yılda Tatar kızı beygisi jingüçisi traktor yurtu boyunca Россия çempionkusu yaktaşım Güzel Gabidullin'a. İkinci parımız Gabdullah Kariyev tiyatro artisti kurashchi Musa Kamalov hem onun halal jifti profesyonel jırşı Güzel Zihanchina. Hem indi üçüncü parımız xalqara konkurslar laureatlari Tatar estradasının яңа motor ijodiy oilasi Gulzoda hem Ilgiz Hasanshinlar. Kızlar, yigitler, motor kızlar, motor jigitler başlatqıç tapşırığında ijodiy motor yaş aileler. Indi jigitler kızlar oyununu başlagancha başlatqıç oyununun qagidasi bilan tanışıp gitsek oңайрак bulur. Sizge de bizge de tamaşaçılarga da. Менә bu ekranga kelip чыгачак шахматлар. Шахматларга 18 soravның cevabı яшерилгән. Аңлаугызча, белүгезчә, soravы миннән, cevabı sizden булачак. Soravга cevapны bildigiz ise sizge üstəldəgi төймәгә басып, cevapны яңгыратырга кирәк булачак. Шунсыннан магыз başlatqыç oyununda гадәттә bir авыр сорау кулланыла. Әгәр дә siz авыр сорауга җавап табасыз икән, сезгә 2 балл тапшырылачак. Уеныбыз шул ягы белән дә үзенчәлекле, башваткыч уенында катнашкан һәрбер уенчы да бик тә матур, истәлекле бүләк-бүләк кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Başvatkış oyununda en көп bal җыйган уенчы яки гаилә başvatkış oyunының җиңүчесе булып таныла. Һәм уенның кагыйдәләре буенча җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдереп, супер уенның соравына супер җавапны яңгыратасыз икән, Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк яңа автомобильне да студиядан җилдереп алып чыгып китәсез. Demek kızlar, yigitler, oyunumuzda başlap җибәрәбез. Birinci сорау сулдан уңга 5-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз булачак. Кеше гомерендә була торган бәйрәмнәрнең иң улысы, иң зурысы һәм иң әһәмиятлесе Муса Гүзәл 1 2 Туган көн. Менә монда туган дигән сүзне язырга була, ләкин кызганың җавап дөрес түгел. Гөлзада Никах кичәсе, никах мәҗлесе. Җавап дөрес. Илгиз һәм Гөлзада Хасаншиннар. Бик матур никахлы гаиләләр безнең башваткыч тапшыруында бүген кунакта. Үзегезнең никах көнен, никах иртәсен хәтерлисезме? Матур иттереп кенә бөтен туганнар, әти, әниләр, әбиләр, бабайлар бөтенесе килделәр дә, ирек мәчетендә җыелышып, тормыш иптәшем белән вәгъдәләр итешеп бирештек тә, дугалар кылыштык та. Инде булган бөтен күчтәнәчләрне тапшырдым да. Аның бирәсен биреп, аласын алып куйдым. Хәзерге бирәсендә, алдагысы бирәсләрендә алдан биреп куйдык да, шуннан соң никах укытып, Аллага шөкер, саулыкта, сәламәтлектә 1 ел артыгы белән инде менә август айында 17-18, 27 июльдә, 18 августта числосында уныткан инде. Сит сатуын үткәрдек, в общем, шуңа әйтмәкчемен. Яшь гаилә, яхшы, хош. Илназ Гүзәл, сезнеке ничегрәк? 3 май көнне шундый матур һава торышы иде, җылы көннәрнең җылыткан вакыты. Һәм минем инде менә иң истә калганы бу никах көнендә инде безнең никахны укыды Җәлил хәзрәт Фазлыев. Ни өчен ул шулай истә калды? Минем менә кичкенә вакыттан мәчеткә йөргән вакытта инде конкурсларда катнашып, Коръән уку конкурсларында катнашып, иң беренче җиңгән түбәтәем бар бүләккә. Һәм шул вакытта мин анда әйбәт укучы буларак җиңмәдем, иң яшь катнашучы буларак җиңгән идем. Һәм Җәлил хәзрәт шунда миңа истәлекле үзенең бүләген тапшырган иде. Һәм инде шуның белән дә менә ничә еллар үткәч, кабаттан Җәлил хәзрәт белән очрашып, һәм әле ул минем никахымны да укырга менә шулай насыйп булган. Афәрин, әйбәт. Матур хатирәләр, яхшы. Муса Гүзәл. Никахыбызга инде 6 ел булып китте. Ул инде безнең 23 сентябрь 2018 елны матур көз көнендә, бик ул елны алтын кояшлы менә көз көне иде. Казаныбызның үзәгендә басып торган Гали мәчетендә Тимер Гали хәзрәт бик үзенчәлекле
никахыбызны уздырып җибәрде. Әйме, ул әле менә телевизорны карасаларга да бик зур сәлам. Никахыбызны укытканнан соң инде никахыбызда әйтергә кирәк. Иң якыннарыбызны, әти-әниләрдә һәм бер туганнарыбыз катнаштык һәм соңыннан бөтенебез бергәләшеп инде матур гына җыелышып кич утырырга ресторанга киттек. Менә матур булган. Матур гаиләләр булып алга таба да яшәргә, гомер кичәргә насыйп булсын үзегезгә. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Яхшы дәвам итәбез. Чираттагы сорау өстән аска. Беренче сан 5 хәрефтән торган сүз. Никахтан соң 1 ел узгач нинди туй уздырыла? Ингиз. Ие, син бу сорауга җавапны инде әйтеп та куйдың. Монда инде башкача була алмыйдыр. Бүләк бирү мәсьәләсе ничегрәк ул еллар узган сайын? Менә беренче елдагы сыманмы, или икенче елга азрак кимәгән төсле буламы? Бүләк бирү Менә очрашып йөргәндә бер төрле бит инде, яши башлагач бер төрле хәзер. Очрашып бергәндә, менә. Ашыкма, Гөлзада сөйләр. очрашып йөргәндә дә Аллага шөкер, игътибары күп булды Илгизнең миңа карата. Күп булды диме? Күп. Хәзердә шуңа күрә менә киләчәгең син бүлдерәсең. Хәзердә Аллага шөкер бүләкләргә күмеп тора. Һәрбер бәйрәмне чәчәксез калганым юк, бер бәйрәмдә дә Аллага шөкер. Без сездә безнең шикелле булгыз әле. Ай, мәсьәлә карый микән инде. Яхшы. Димәк, әлегә үзгәрешләр юк. Юк. Көтелмәй вообще. Үзгәрмәсен дип өметләник. Яхшы, менә 6 елдан артып киткәннәр. Сезнең парда ничегрәк менә бу? Гүзәл. Безгә кызык. Бәйрәм саен гына түгел, һәрчак матур бүләкләр, чәчкәләр, мин чәчкәләр яратам. Муса шатландырып торырга тырыша. Тырыша һәм хәзер инде ниндидер бәйрәмнәр генә түгел, балалар тууда хәзер бәйрәм менә. Әйтеп китәр кирәк. Хәзер бит безнең дәүләтебездә бәйрәмнәр күбәеп китте. Бәйрәмсез көн юк хәзер. Бәйрәмнәр хәзер Аллага шөкер 2 малайыбыз бар. Уллар көне дигәндә ул инде бүләк ясарга кирәк. Малай безгә иратларга рәхәт инде малай. Уллар көнендә без бүләк итәбез, безгә бүләк ясамыйбыз. Без бүләк итәбез. Уллар көне дисезме, кызлар көне, әтиләр көнендә дә без бүләк ясыйбыз. Шуңа күрә инде мин үзем гадәттәгечә инде чәчәк инде. Чәчәк инде ниндидер теге зур бәйрәмнәрдә инде әзрәк саллырак бүләк ясарга тырышам. Шуңа күрә әле һаман да безнең бер-беребезгә бүләк бирү теге гадәте саклана килмәде. Әле мәхәббәтебез шикелле һаман бер-беребезне шатландырып торабыз. Әле бүләк дигәннән бит әле аның тәмле ризыклары да бит аның менә иртән тәмле чәйләр, ашлар пешереп җибәрәсең эшкә, ул да бит шуң кадәр. Ул да бүләк. Мизгелләрнең берсе минемчә ул да бүләкләргә керәдер дип әйтәм мин. Шонас килә. Шулай, менә бу логикадан чыксак инде, хатын миңа көндә иртән бүләк ясый. Кыланып та карыйсыз икән. Ничегрәк ул тракторчы кызга бүләкләр ясаулар, Илназ? Трактор йөртүче оста кызга. Йөргән вакытта менә әйттеләр бит чәчәкләр бирелә дип. Шундый период булса, хәзер менә әзрәк теге үзгәрә, бүләкләр, файдалырак бүләкләр, гаилә өчен дибрәк күбрәк уйласаң. Быелга гына кисәк, мәсәлән, посудомойка бүләк иттем, кер юу машинасы бүләк иттем. Менә теге тора барган саен инде әзрәк шул якларны уйлап, моющий пылесос алып бирдем әле менә күптән түгел генә. Бүләкләр хәзер шундыйрак. Әйбәт. Зур, яхшы, менә мондый кирәкле файдалы Мин бик канәгать. Бирелгән бүләкләр иң мөһиме күңелгә ятышлы һәм кирәкле бүләкләр булса әйбәтрәк булыр дип уйлыйм мин шәхсән. Рәхмәт. Алга барык чираттагы сорау сулдан 6-нчы сан 7 хәрефтән торган сүз булачак. Кыйммәтле таш. Муса, Гүзәл. Асыл таш. Асыл таш. Җавап дөрес бер балсызныкы. Гүзәл, мин инде сезгә игътибар итәм. Сезнең үзегездә күренә. Минемчә, сез асыл ташлар ясау белән мавыгасыз бугай. Минем каядыр күргәнем, ишеткәнем бар. Әйе, мин татар кызы 2018 бәйгесендә җиңгәч, үземне яңа өлкәдә сынап карарга булдым. Яңа дөньяны өйрәнергә керештем һәм заманча әһәңнәр белән баетылган милли эшләнмәләр ясый башладым. Менә колфак, яка чылбыры, алкалар. Бу инде минем үземнең кул эшләрем. Заманча әһәңнәр белән баетылган милли эшләнмәләрем милләтемнең киләчәген уйлап, җаным биреп эшләнергән хезмәтем. Матур.
Кстати, айтып кетем әле, экономичный менә үзе ясагач, миңа экономия вообще. Бүләкләр темасына кайтканда аңлашыла ки, ни өчен кер юу машинасы, ни өчен башка бүләк ясалганы. Традицион түгел. Ярый. Моторны күрә дәген үзе ясый җайлы. Ярый. Бик әйбәт. Минем сезгә шушы асыл ташларыгызны югалтмавыгызны телим җегетләр җәмә. Бу җегет килгән. Яхшалга барабыз. Үстән аска 2нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. 2024 ел Россиядә нәрсә елы булып игълан ителгән иде әле? Гаилә елы җавап бирегез. Бүген бит бездә матур гаиләләр җәмәгать. Әйдә таныштырып үтегез инде. Кайларда хезмәт итәсез, кайларда хезмәт куясыз? Нәрсәләр белән шөгыльләнәсез бүгенге көндә? Без инде Илназ белән 2 малай тәрбияләп үстерәбез. Һәм инде мин 5нче елда декрет ялында утырам. Һаман чыгалган юк әле. Һаман чыккан юк әле. Булай һөнәрем буенча хисапчы. Мин инде белемем буенча электромонтер. Багана башында йөридем качандыр. Һәм ничектер менә шушы блогерлык юлына кирип киткәннән соң инде хәзер бүгенге көндә исемем белгеч булып эшлим. Һәм шулай ук инде үз эшемне дә башлап җибәрдем. Маркетплейсларда кибетем бар. Маркетплейсларда сатам. Заманча инде хәзер. Яхшы рәхмәт. Казан дәүләт яшь тамашачылар театрында хезмәт куям. Актер. Актер буларак, һәм инде туйлар, юбилейлар да алып барабыз, төрле концертларда шулай катнашабыз. Ну, иҗатта инде. Ярар, бик яхшы бик яхшы. Güzel, siz. Мин инде консерваторияны тамамладым. Шуннан соң балаларга да белем биргәндем ул вакытта. Аннан соң инде шулай ук декрет ялына киттем. Хәзердә әле дә декрет ялында. Менә шулайрак 2 бала үстерәбез, Мурат, Камил. Мин бик шатман, шуның белән бик горурланам. Әни булуым белән ул шундый зур байлык дип әйтәм, һәм хатын-кызның миссиясын үтим дип. Ул иң мөһиме. Әлбәттә, без иҗатны бер кая куя алмыйбыз. Балалар да инде безнең белән бергә, әле дә менә Муратны да баянга, гармун уйнарга иретмәкче булабыз, үзебез белән анарсын йөртмәкче. Үзебезгә җүтерә, теге семейный подряд. Команданы тотмыйсың хәзер. Команда, әлбәттә. Иҗатны онытмыйбыз, Аллага шөкер. Җыр инде ул безнең күңелдә, ансыз яшәп булмый. Шуның өчен матур гына шулай яшәп ятабыз. Мин бик шатмын. Фәрит. Иҗатта. Илгиз белән Гөлзада. Сез әле иреклерәк. Без әлегә иреклерәк. Без менә төрлечә бу һөнәрне инде Сахава директоры дип тә әйтергә мөмкиндер инде, әйме? Без халыкка хезмәт итү өстендә эшлибез инде. Зурлап. Бу культурны итеп әйткәндә халыкка хезмәт итү, ул да булса инде менә шушы бәйрәм структурасына кирип киткәнгә инде хәзер 10 елга якын, шуңа күрә бәйрәмне оештыруда, бәйрәмне алып баруда һәм инде кай вакытны алып та кайтуда белән дә гомумән шөгыльләнәбез инде оештыру, алып бару. Тормыш иптәшем минем шәхси уку йортында ул инде вокал Белемем буенча мин дәресләре алып бара. вокал укытучысы һәм шул вокал дәресләре Шәхси дәресләр. Шәхси дәресләр, әйе. Һәм инде менә эштән ял иткән вакытта инде ул инде илдәге демографик хәлне үстерү Üstünlük birgə tırışasınız. Matur. Hürmetli tamaşaçılar, muhterem cemaat, bizdə bugün şul şaqlı matur icadi гаиләләр тапшыруда qonaqta булган икән. Димәк, монда ниндидер музыкаль мизгелләр дә булырга тиешле дип белим. Сез әлегә демография үстендә эшли торыгыз. Монда инде эшләрен матур гына тәмам итеп, хәзер инде команда туплау белән шөгыльләнүче матур гаиләгә сүз биргәне. Әйе, Муса, güzel, берәр иҗади номер булырмы? Син кайда идең, кайларда йөрдең, ничек мин сине күрмәдем икән, син торган йортна, синең урамны, ничек кенә мин белмәдем икән. Yurtna sinin uğramna nişikine min bilmedim iken
Сен минем қаршыма келдің. Инде бит сине үзледім дейдің. Мен де бит сені сағындым дейдің. Қойларда ердің, сен қойдайдың. Енді бит сені сағындым дейдің. Қойларда ердің, сен қойда Нәби Дәүли сүзләренә Рөстәм Яхин иҗат иткән, күпләребезнең күңелендә булган Син кайда идең җыры яңгырады. Гүзәл, Муса, бер балны тапшырмый һич тә мөмкин түгел, бер бал сезнеке. Җыр өчен. Чираттагы сорау өстән аска 3нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Ир кеше күз, хатын кыз нәрсә белән ярата диләр. Нишләп тимә? Құлағы белән, құлақ. Җавап бирегез, җавап бирегез. Құлак белән ярата диләр. Әйтә бит, менә болай торырга кирәк. Бер-берегезгә кем дип эндәшәсез? Моторым, қадірлім, Кадерлем. Гүлзада. Но Гүлзада дип эндәшсә, уже что-то не то дигән сүз инде ул. Всё. Уже, значит, мин үземдә гаеп эзли башладым. Нәрсәдер ничектер башка төрлерәк эшләгәнмен Yok, ахрысы. Gülzada'nın bit aның интонацияда төрле. Gülzada. Gülzada. Менә Җәлил хәзрәт дип әйттегез бит әле, Илназ. Җәлил хәзрәтнең аның кызык шаярулары күп бит инде. Ул никах мәҗлесләрендә дә күңел итеп сөйли. Мин инде үзем дә кулланырга тырышам. Җәлил хәзрәт әйтә бит, яшьрәк вакытта бер-беребезгә әйтер сүзләрне гел бакча тирәсеннән эзләргә тырышабыз ди. Алмамдыр, хөрмәмдер, шиямдер, нишләптер улыгаеп киткәч кенә абзарга күчеп бетәбез ди. Шуңа күрә әле абзарга күчмәгәнсездер, сезнең әле яшь буын бик матурган эндәшәсездер. Илназ, менә сезнең гаилә ничегрәк? Мин матурын дип әйтәм инде. Гүзәлнең бит аның исеме дә матур, аңа гүзәл дип әйтсәң дә инде ул бик Икенче төрле иде бик ул. матур яңгырый. Матур сүз әйткәнсең. Яхшы. Мин бәхетем дим. Шулай дип әйткән бармы? Шулай дип. Беренче тапкыр ишетәм дип. Тамыр әйтә. Яхшы. Бүләк биргәндә шулай дип әйткән. Бүләк биргәндә. Әйдәт. Муса, сүздән ничегрәк? Безгә килгәндә инде бездә без мин җаныкаем дип эндәшәм. Җаныкаем дип эндәшәм, шулай матур иттереп менә. Һәм инде без үзебезгә шундый белмим бер тәртип алдыкмысың. Мин гүзәлем дип эндәшәм, гүзәлем дип, минеке булгангадыр инде. Әйме? Инде гүзәл үз чиратында Мусам дип эндәшәм. Мин Мусаның исемен бик яратам, шуның өчен менә Мусам дип үз итеп менә шулай итеп җылы итеп әйтәм мин аңа. Җылы, менә Мусам дисәң дә димәк гүзәлнең кәефе әйбәт дигән сүз. Муса гына булып калса. Булып калсам, ма хәрфен ишетмәсәм әйтәм, ага. Менә әйтәм, что-то не то. Но миннән сорамадыгыз, әйме, мин ничек эндәшкән? Тукта, җайлап кына киләбез. Хәзер, барысын да сөйләшәбез, ашыкма әле. Җайлап кына киләбез. Гүзәлләрнең бик әйтәсе килә. Минем әйтәсем килә, чөнки мин үзем гадәттәгечә теге моторым дип бик әйтмим. Теге ишеткән кешеләр дә теге сәерсенеп тыңлыйлар. Мин оппагым дип әйтергә, мин аны үзем дә аңламыйм, каян алдым ул сүзне. Оппагым дим мин Илгизгә. Теге өйгә кайткач тагын теге опалар, абайлар булай итеп карап куялар. Нәрсә дисең? Чөнки фәрештә шикелле шундый изге җан. Белмим нигәдер менә оппагым дип эндәшә. Шулай дип әйттерәсе килә икән Илгизең. Нишләп моңа каршы килеп торырга шулай бит. Җылы сүз, матур сүз, җан азыгы. Шуңа күрә матур сүзләрне, җылы сүзләрне бер чакта да бер-беребезгә кызганмыйк. Бу дөньяда кунак кына, шушы кунак кына килеп Ян дөньябызда да бер-беребезнең күңелен күреп яшәсәк иде, җәмәгать. Амин. Алга барыйк, судан уңга 7нче сан, 7 хәрефтән торган сүз, мәкаль. Төшеп калган сүзне белергә кирәк. Менә шушыңа, шушыларга дип әйтик инде. Куш та үзең йөгер. Кемнәр турында сүз бара? Эшне менә шушыңа кушасың да инде. Шуңа Илназ балаларга куш та үзең йөгер дип җавап бирегез. Улысына 4 яшь булды, кичесенә 2 яшь. Менә ничегрәк? Йөгертәләрме соң инде? Йөгертәләр.
Ну, ул ничектер теге рахат йөгерү дип әйтәм соң инде. Мин үзем бик яратам балаларны. Балалар белән уйнап, мәш килеп, телефонларны кырыга алып куям. Бөтен вакытны инде сарф итәргә тырышам балаларга. Мин дә өстә үтәсем килә. Менә балалар белән шөгыльләнү, аларга китаплар уку, китаплар карарга Илназ бөтенесен Илназ өйрәтә, бөтенесе Илназ өстендә. Ул эштән кайта да, мин инде шул кухня ягына чыгып китәм. Бүленгән шикелле, Илназ рәхәтләнеп уйнап, аралашып, шулай итеп көн үткәрәбез. Аллага шөкер. Әти дип кенә торалар. Әзрәк көнчеләнеп тә куям. Вакыты белән. Ярар, яхшы. Сезнең ничегрәк, Муса? Безнекеме? Безнең инде Ничә яшь булды инде? олы малайга 5 яшь. Әле бәләкәенә безнең 1 яшьтә 3 ай булды. Ялгышмасам әйме? Ялгышмасам. Хәзер нинди ай диярсең? 1 яшьтә 3 ай булды. Әйе, күп вакытны үземнең малайлар белән уздырырга тырышам. Чөнки мин булмаган вакытта мин сизәм, әйме, алар инде теге күбрәк әнисенә тартыла башлый, син идә булмаган. Уже тегене һаман әнидә, инде үзең идә тора башлагач, малайлар кире үзең янына кайталар. Миңа калса бит малайлар күбрәк ул әти белән вакытны уздырырга тиеш дип уйлыйм инде. Бу инде шәхсән минем фикер. Гаилә белән бергә вакытны уздырырга бик яратабыз һәм ул дөрес. Вакытны файдалы уздырырга тырышабыз инде. Шулай итеп. Шуңа күрә, балаларны әле малайларга түгел, әниләрендә малайлар бергә алып чыгырга кирәк бит аларны. Хуш, менә малайлар үстерәләр, Илгиз Гүзада малайы да булсын, кызы да булсын инде. Алла бирсә, шушы рәхәтлекне, шушы бәхетле мизгелләрне тоярга насыйп булсын сезгә дә дип телибез. Амин дип куйыгыз, җанабыз. Амин диегез. Авыр сорауга килеп җиттек, хөрмәтле уенчыларыбыз. Үстән аска 4нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Җавабын тапкан уенчы 2 балл иясе булачак дигән идем мин. Гафу итү. Менә шушы гафу итү Инкар. Инкар түгел. Мәсәлән, кире кагу була. Инкар итү кире кагу була ул. Гафу итү коткару, азат итү дигән мәгънәләре дә бар. Беләсезме, аннан соң тагын икенче мәгънәсе бар бу сүзнең. Менә хатын айырып җибәрү дигән мизгел бар бит инде. Талак, шулай бит. Талак, ишетеп беләсездер. Менә шуңа якын мәгънәдә. Ихлак. Юк, бик якын арашлы сүз әйттең син. Мен ишеткән бар шикелле, ләкин хәзер. Итлак. Итлак. Җавап дөрес, җәмәгать. Итлак. Алга барабыз чираттагы сорау үстән аска 8нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Металлардан башка һәр төрле каты минерал. Таш. Кайсы киленнәрсез, кызлар? Мин Кукмара районы Вахит килене. Беренче көннән үк әни дип әйтә башладым. Соня әни. Минем әнием Аллага шөкер. Ул миңа бер эш тә эшләтми. Дөресен әйтик әле. Карасын әле. Ул без кайтышка бөтен эшләрне эшләп куя. Әни безнең бик тәмле итеп ашарга пешерә. Аның ризыкларын ашап туйгысыз була. Сания апага күп сәламнарны җибәргә әле. Вакыт авырына. Кукмара якларына. Яхшы, рәттән дәвам итик. Гүзәл, сез кайсы килене? Мин инде Чаллы якларына килен булып төштем. Так. Бер кайчан да уйламаган идем ул якларга барырмын дип. Үзем чөнки мин Яшел Үзән шәһәрендә. Менә шулай итеп, гаилә курып, үземнең мәхәббәтемне таптым. Әти инде безнең Бакалы районы Мустафа авылыннан. Башкортстан җирлеге. Башкортстан якларыннан, анда да бик матур безнең кайтырга тырышабыз, чөнки анда әле әби исән. Безнең ял көне туры килә икән, шунда ук җыйнабыз да һәм китәбез Чаллыга. Кичме, төнме, таңмы без инде машинага утырабыз да, төенәбез дә, барыбыз да кайтып китәбез Чаллыга. Әти әниләр янына. Гүзәдә. Әйдә, сөйлә. Мин Самара өлкәсе Камышлы районы Яңа Усман авылы килене. Бездә кайнана-кайната дигән сүз юк. Мин беренче көннән әти әни дип эндәштем. Әти белән әни дә иң беренче көннән мине үз кызлары кебек якын күрделәр. Бик зур рәхмәт аларга, алар безне карыйлардыр. Аларны да бик якын итәм, бик яратам. Авылга кайткан саен инде әни белән бергәләп
ашарга пешерәбез, үй эшләрен бергә башкарабыз. Мин аның белән бик якын мөнәсәбәттә, без аның белән подружкалар кебек, бөтен темага да сөйләшәбез, бик рәхәт, җайлы кешеләр, Аллага шөкер. Алар икесе дә укытучылар, әни башлангыч класслар укытучысы, әти ОБЖ технология, Бөтенләй бер Бөтенләй. Һәм инде әти шөйле безнең баянда, тальянда, гармонда бик матур итеп уйный, бик талантлы. Кайдан мондай сәләтле ирләткән аңласыздар. Алга барабыз, сулдан уңга 9-нчы сан 8 хәрефтән торган сүз. Зөлфәт Хаким сүзләре бу. Менә шушы нәрсәсе дип әйтик инде, аз булган кеше аның турында күп сөйли. Яратырга сәләтле кеше сөйләми, ул ярата. Нәрсә турында сүз бара? Мәхәббәт. Мәхәббәт турында сүз бара. Илназ гүзәл җавап бирә. Мәхәббәтләрегезне кайсы яктан эзләп таптыгыз, җегетләр? Минем ерак түгел, Балташтан, якын гына. Танышу безнең бик кызык булды. Гүзәл безнең авылга кунакка килеп йөргән булган, безнең күршегә генә берничә үй астан безнең күршегә генә, без әле ул вакытта бер-беребезне белмидек. Һәм ничектер шул гүзәл татар кызында җиңгәннән соң инде интернетта күреп алдым дагын. Хәзерәк языша башладык, әле ул вакытта күрешкән шашкан юк иде. Шул языштык. Аннары ничектер шулай килеп чыкты. Мин блогтур белән Татарстан буенча сәяхәт иттем. Безнең бер ноктабыз инде туры килде Балташка. Һәм шул Балташ паркында без язылучылар белән бер көтү кеше белән җыелышып, аралашып утырган вакытта Гүзәл шул паркка шабырга килгән булган. Йөгерергә. Ярышка әзерләнгән вакыт шулай туры килгән. Без монда сөйләшәбез, Гүзәл монда шабыр бергән һәм кешеләрнең безнең инде җыелышып торганны күреп килгәндәген һәм безне шунда ул фотога төшереп алды. Бөтенебез без бастык, Гүзәл фотога төшерде дә китеп барды инде. Вот беренче чаршу безнең шулайрак килеп чыкты. Һәм шуннан соң инде күрешкәләр бери башладык. Давам итәбез булса. Гүзәл белән без икебез дә Казан дәүләт консерваториясында укыдык бит инде. Бик чибәр генә инде, матур гына кыз үтә китә менә әллә нигә Коридорда. Коридорда менә шулай очрашабыз мен бит инде ул вакытта. Әле уйламыйм да, мин әйтәм, о, нинди чибәр кыз бу, мин әйтәм бит үземчә. Уйлыйм әле, гомумән уйда да юк. Бергә булырбыз инде теге шундый мәхәббәт булып китәр дип татар бугы дигән курста бар иде. Шунда без инде якыннанрак аралаша, танышып киттек тә аралаша башладык. Һәм инде шушы аралашуның нәтиҗәсе үзен кияүенә әйләндем. Яхшы, хош. Илгиз. Минем үземнең тормыш юлымда ул мине Казандагы икенче әти дип йөртә мин Салават абыны, чөнки ул белем дә бирде, сәхнәгә тәүге адымнар ясарга да ярдәм итте һәм инде ул менә гаилә коруга да ярдәм итте дисәм дә ялгыш. Үзе дә белмичә ярдәм итә. Үзе дә аңламастан, чөнки безнең танышу мин китапханага керәдерим, Гөлзада китапханадан чыгадыр, кара каршы бәрелеште, китаплар төште. Шуннан мин аңа булыштым дип сөйләп булмый. Алай түгел безнең. Безгә укып та җиргәнсез бугай. Безнең анда танышу булмадык. Безнең гап-гадый декабрь ахырында, ел ахырында Татар җыр фестивале үтә. Шунда Илһам Шакиров исемендәге зур концертлар залы бар бит, экспода бертәр бит инде. Шунда концерт карарга бардым. Беренче тапкыр. Мен концертта бина карарга бардым инде дөресен әйткәндә. Шунда Салават абыйның чыгышын көтеп тордым инде, социаль челтәрләргә урнаштырдым. Ул вакытта мин әле Салават абыйда эшли идем. Гөлзада эшлидер ул вакытта, хезмәт куядыр. Шуннан соң инде мен төшереп куйдым да, хәзер бит заманча бөтен кешене теркәп кую кирәк бит инде шушы историядә дип әйтик, сториста. Шуннан соң инде әкрен генә сөйләшә. Рәхмәт дип яздым инде. Шуннан соң инде бу кыз минем белән сөйләшмә, кеше булгандыр инде дип уйладым да инде. Бер-беребез шулай дип уйлаганбыз инде, бу минем белән сөйләшәс килә, мин аның белән сөйләшәс килә. Шулай дип җайлашып сөйләшә, аралаша. Бер ел йөрдек тә, озак сузмадык та, никах көтеп куйдык. Син дөрес әйтмисең хәзер. Бер ел яздым. Миңа Илгиз, социаль челтәрләрдә ул мине башта күзәтеп барды. Шулай теге айга бер, 2 айга бер, шулай берәр генә Язып бетермәсен өчен. Или реакция җибәрергә мөмкин инде шунда. Кармушка. Сердечкалар шунда җибәргәләде. Аннан бер ел үткәннән соң гына ул мине кофе эчәргә чакырды, кахуя эчәргә. Шуннан соң Бик инде. зурдан куып тотынганың син. Нык зурдан. Шуннан соң
менә шул кафе эчәргә чакырган көннән соң инде без аның белән аерылмадык. Шуннан 1 ел очраштык шуннан соң. Ул менә шушы нюансны кахва дигәндән, менә инде әйдә сөйләсәк, сөйлибез инде, әйдә. Бөтен бер сөйләп бирәсең. Шулай ук әйткәнемчә инде чараларда чыгыш ясагач, кайтып төштем, Казанга, өйгә керәсем килми, әле кичке сәгать 10 гына, мин бит әле өрлегәндәй, җирне селгәтә торган егет. Төнге сәгать 10да кереп ятсам, халык аңламас, үзендә аңламасмын дип инде язып карадым, уйнап кына. Çıkmasa yarar idi. Yazdım kahve içmeysin mi? Anlar indi men ukundum. Ey, kirib yatasına kalgan imanda cevap kira Gülzada. Şığam. Bana şundan oyundan oymak getirdik indi bize. Hadi başlaşlar. Qaysiyaqdan aldın. Qaysiyaq degenden. Bir anı soğulağına bildim Qaysiyaqda iken. İlan köşkede. Sarman rayonu Soraylı oğlu kızı. Qayda. Kızlar yigitlar, şunun şart rahat oralaşı bara. Endi topshiruvimizning ig'tibor etsangiz, yortisine kelib jetganmiz. Boshvatqichning yortisi shishilgan. Shunga ko'ra aliga qaysi o'yinchilarning ko'pmi ball jig'anin e'lon etib qo'ygan. 2 ball iyasi aliga G'abidullinlar oilasida. 4 ballga iya Hasan Shinnar oilasi. Ham 5 ball Güzel Musa Şiratdagi so'rov 10-chi son, suldan o'nga 8 harfdan turgan so'z. Xaniya Farxiy repertuaridan bir jir tushib qolgan so'zni bilirga kerak. Esingdami senga istalikka bo'la gitgan edim qo'yovliq bor. Ko'garishim. Jırlay başlagancha temaga bastırgay Musalar bastı bu şirakta. Temaga javobni yangratib qarag'iz. Parku garchin chigib tushirsam Bu g'ajini kelganda shu hatırlab keldim. Bir-biriga bo'lmadik degan so'zlari bor bu şirakta birga bo'lgan motor parlar. Allohga shukr Musa. Güzel, bağışsızniki. Ko'garchin. Mına oilada kim qiziqondiroq, kim o't, kim suv? Bizning oilada o't Musa indi ol. Tak. Men endi ana mana shulay sipab turib, Suv suyib turib tirisham. Har vaqtda bir-biriga yo'l qo'ya bilirga kerak, ham shu vaqtda bir-birini eshita bilirga kerak. Allohga shukr, toyanıрлык kishing bo'lgach, ul eng zo'r baxt. Ham mana bolalar da shuni ko'rib o'salar deb o'ylayman. Mana atilarin hurmat etib, anilarin hurmat etib, shulay muhabbatda yasharga tirishamiz. Afarin. Davom eting, hali Ilnaz bilan sizning oilani ishi kerak sizning ishroqda. Men ot. Siz kirsin şeymi? Güzel, nechik deb aytayim, xiyolroq ko'proq. Men ko'proq realist. U havodaroq sen jirda. Men azroq cho'rgalab turaman. O'rin bilan. Sitsa to'y. Men tez silib, men tez qizam, men tez sunam, men tez yerim, menga bitiyor менә benim. Илгиз тиз кызып китә, ләкин аның менә иң яхшы сыйфаты миңа ошый торган ул тиз суына, һәм теге без инде теге әйткәләшеп китсәк тә, Илгиз күбрәк Талашырга да өлгерби калабыз диген. Илгиз күбрәк беренче адымны ясый һәм теге кайвакыт ошыда килеп куя әйтә, без талашкан идек бит. Әйтеп куя шулай ди. Шулай искә төшкән дәген әйтеп куям инде бер мәзәк укыган теге иратлар кулагына. Хатының белән талашыр алдыннан яхшылап уйла. 11 ким дигәндә 15 минуттан син инде туяшаксың, әле ул бу вакытта кыза башлаячак. Бик матурган аралашабыз, ләкин шулай да музыкаль күчтәнәшләр хакында да онытмыйбыз. Инде безнең менә Гүзәл белән Муса матур җырларны яңгыратканнар иде. Илназ, Гүзәл, сездән ничегрәк? Илназ инде блогер, Гүзәл шулай ук иҗат кешесе дип беләм мин. Минем шигырь язу сәләтем бар. Гүзәлнең матур итеп шигырьне уку сәләте бар. О, әйбәт, Мин язган шигырьне Гүзәл укып күрсәтер. Беләсеңме? Мин бик сөям сине. Аңлыйсыңмы минем хисләрне? Чираттагы шигырем синең өчен. Белмим, кире каксаң нишләрмен? Барлык киләчәгем, хыялларым, барсы сиңа бәйләнгән. Синең тавышыңны ишетмәсәм бер көн, мин әйтерсең, көлгә әйләнәм. Беләм, оялам сине күргән чакта, каушыйм, эреп төшәм боз кеби. Оялам күзеңә карап, хисне аңлатырга. Минем йөрәк синнән башканы сөйми. Кышлар кеби очар идем синең белән, яки балык кебек йөзәр идем. Син яратуны аңласын өчен,
күктән йылдыз алып төшәр идем. Беләсеңме, мин барсына әзер, бары аңла яратуны. Әгәр теләсәң, тәрәз төбендә көндә сандугачлар сайратырмын. Синең иреннәрең тәмин туйыр өчен йомшак шишмә су булыр идем. Синең кулыңа бер кагылу өчен күбәләкләр булып килеп кунар идем. Беләсеңме, мин бик сөям сине. Аңлыйсыңмы минем хисләрне? Синең белән бергә үтсен иде һәр туар көн, һәрбер кичләрем. Менә бит, нинди яшерен сәләтләр бар икән безнең җегетләр кызларыбызда матур иттереп шигырь язу һәм бу шигырьне матур итеп җиткерә белү. Илназ, гүзәл, бер бал сезнеке, кабул итеп алыгыз. Алга барабыз чираттагы сорау. Сулдан уңга 16 сан 7 хәрефтән торган сүз. Фамилиясын белергә кирәк бу шәхеснең. Туй күлмәге җырын озын гомерле иткән. Венера Ганиева. Җавап дөрес, бер бал сезнеке. Алдагы сорау өстән аска 12 сан 5 хәрефтән торган сүз булыр. Алыш, биреш, башкару урыны. Гүзәл, Илназ? Базар. Базар. Җавап дөрес. Кызлар, егетләр, тиз арада блиц-опрос. Һәрбер пар белән узабыз. Тиз генә. Илназ, гүзәл, башлыйбыз сездән. Кибеткә кем йөри? Мин? Ага, Илназ йөри. Бу очракта кем сатулаша? Илназ сатулаша. Кем кибеттә йөрергә ярата, кем яратмый? Мин яратмыйм. Син яратмыйсың, ләкин йөрисең, кая барасың? Шулай бит, Продукты. Ага. Акчаны кем түли? Мин. Муса түли. Пакетларны өйгә күтәреп кем керә? Муса. Муса керә. Ашарга өйдә кем пешерә? Мин түгел. Мин түгел. Син түгел, өйдә ашарга кем ярата? Ашарга кем ярата? Мин. Алга барабыз чираттагы сорау. Өстән аска 13 сан 5 хәрефтән торган сүз. Үзеңнән олырак абыйның яки башка ир туганның хатыны. Илназ, гүзәл? Җиңги. Җиңги, җавап дөрес. Барабыз алга. Өстән аска 11 сан 3 хәрефтән торган сүз. Кеше үзенең күңеленә ошаган кешегә карап торганда, аның йөзендә нәрсәсе 45%-ка киңәя, Илгиз? Нур. Нәрсәсе киңәя? Күзләр, Күзләре нурлы була. Җавап дөрес. Хорошо. Илгиз, үзара. Алга барабыз. Сулдан уңга 17 сан 7 хәрефтән торган сүз. Вакыт барышының бер өлеше. Киләчәк. Булмаган. Киләчәк. Җавап дөрес. Илгиз, гүзәл, бал сезнеке. Алдагы сорау. Өстән аска 15 сан 5 хәрефтән торган сүз. Сабак. Дәрес. Дәрес, җавап дөрес. Җавап дөрес. Өстән аска 14 сан 5 хәрефтән торган сүз. Айдар Галимов репертуарындагы бер җыр, ләкин мин аны сезгә җыр итеп түгел, бу очракта бу җырның шигырен укып күрсәтермен. Нинди сүз төшеп калган? Өзәмен ромашка таҗларын. Ага, җавапны әйтеп карагыз. Нинди сүз булырга мөмкин монда? Чәчәк. Гүзәл. Ничек? Чәчәк. Бер бал сезнеке. Илгиз, Гөлзада, мөмкинме сездән дә бер җыр ишетергә? Әлбәттә. Рәхим итегез сәхнәгә. Яшер мине, яшер йөрәгеңә, мин ризамын, җаным ризамын. Бер кемгә дә күренмичә генә, йөрәгеңдә генә яшәрмен. Яшер мине, яшер башкалардан, калыйк икән син һәм мин генә. Яшер мине, бер кем үтә алмас, күңелеңнең иң түренә. Яшер мине, яшер башкалардан, калыйк икән син һәм мин генә. Яшер мине, бер кем үтә алмас, күңелеңнең иң түренә. Яшер мине, яшер күзләреңә, калыйм инде, калыйм гомергә.
карашларың белән мине сихерләсен җаным сихерле. Яшер мине, яшер башкалардан, балык икәү син һәм мин генә. Яшер мине, бер кем үтә алмас, күңелеңнең иңгин түренә. Яшер мине, яшер башкалардан, балык икәү син һәм мин генә. Яшер мине, бер кем үтә алмас, күңелеңнең иңгин түренә. Яшер мине, яшер җаныңа син, сихри моңга мине урада. Яшер җаным, яшер йөрәгеңә, адаштыр син мине җаныңда. Яшер мине, яшер башкалардан, калык икәү син һәм мин генә. Яшер мине, бер кем үтә алмас, күңелеңнең иңгин түренә. Яшер мине, Яшер башкалардан, калык икәү син һәм мин генә. яшер мине, бер кем үтә алмас, күңелеңнең иңгин түренә. Яшер мине, бер кем үтә алмас, күңелеңнең иңгин түренә. Рузилә Гатауллина сезләрне Филзар Мирзаевның иҗат иткән бик матур гына җыр Илгиз Гөлзада Хасан Шиннар яңгыратты. Әлбәттә, бер бал үзләренеке. Инде җәмәгать, без сезнең белән ахыргы сорауга килеп җиттек. Сулдан уңа 18нче сан 5 хәрефтән торган сүз булачак. Аны сатып алып булмый. Нәрсә турында сүзләре? Бәхет, Илгиз Гөлзада Хасан Шиннар. Ябырыз бер бал сезнеке. Biz һәр бер сорауга да җавапны таптык. Инде кайсы уенчының күпме бал җыганын игълан итәбез. 5 балга ия булдылар бүген Гүзәл һәм Илназ Габидуллиннар. 8 бал бүген Гүзәл Җиһаншина белән Муса Камал. Һәм инде 1 бал өстенлек 9 бал иясе һәм уеныбызның җиңүчеләре Гөлзада һәм Илгиз Хасан Шиннар. Башваткыч уенының шуның шақты дәрәхәт мизгелләренә килеп җиттек. Чөнки ул бүләк тапшыру мизгелләре. Шунысын әйтеп китик, җәмәгать, башваткыч уены Татарстан Яңа Гасыр каналында бүләкләр өләшүче бердән-бер тапшыру. Илназ Гүзәл, рәхим итегез. Оп, шарыбыз менеп китте һәм инде ул безнең килеп төшәчәк. Тостер дигән җиһаз, әлбәттә, сезнең ашларыгызны тагы да тәмле итәргә ярдәм итсен бу җиһаз. Башваткыч тапшыруын искә алырсыз җәме. Рәхмәт. Кабул итеп алыгыз. Иң беренче сәламнан инде җиткерәсем килә. Улым Илданга һәм Илзатка. Сәлам сезгә. Безне карап утырырсыз. Һәм инде шулай ук әти-әниләргә, әби бабайларга, Балташ районы Сосна авыл халкына һәм Кукмара районы Вахит авыл халкына сәлам. Гүзәл, Муса, рәхим итегез янәшәмә. Опа! Һәм ул безнең килеп төшә. Сезнең гаиләне дә бу сөендерер. Татарстан Яңа Гасыр каналыннан һәм башваткыч тапшыруыннан кабул итеп алыгыз җәме. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Барша туганнарга сәлам әйтәсем килә. Туганнарга, дусларга, бөтен Ярчаллы шәһәренә, Бакалы районы, Мустафа авылына, шулай ук Яшел үзәнендә яшәп ятучы яраткан әбиемә, әти-әниемә, малайларга, мине бөтен белгәннәргә, барыгызга да кайнар сәлам. Нәкъ шушы мизгелләрдә янәшәмә чакырып алам уенымызның җиңүчеләрен Хасан Шиннар гаиләсен рәхим итегез. Илгиз Гөлзада. Махсус
сойланган, махсус әзерләнгән бүләкне сезнең кулларга тапшырабыз. Бу үз пешергеч. Әйе, әле сез яшь гаилә, бигрәк тә гел йөреп торуда, әйе, шуңа күрә тиз генә ризык хәстерләп алырга ярдәм итүче җиһаз булыр дигән өметтә һәм теләктә. Башваткыч тапшыруыннан Яңа гасыр каналыннан кабул итеп алыгыз әле. Зур рәхмәт. Җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк дигән идем мин, һәм шушы супер уенны сезгә тәкъдим итәргә мин әзер. Шушы әйберне тотып, без канәгать булып рәхмәт әйтеп кайтып китик инде. Не, уйнамыйсызмы ни? Юк, рәхмәт. Кызганыч. Кызганыч, ләкин берни дә эшләп булмый, ихтыярыгыз. Шулай да сез бит уенның җиңүчесе, шуңа күрә котлыйбыз сезне. Зур сәламнарыбызны һәм инде ярату хисләребезне җиткерәбез. Ул да булса безнең кадерле яраткан әти-әниләребезгә дә. Һәм инде бер туганнарыбызга һәм инде Самар өлкәсе Камышлы районы Яңа Усман авылында яшәп ятучы милләттәшләребезгә һәм шулай ук Сарман районы Сарайлы авылындагы безнең дусларыбызга, туганнарыбызга зур сәлам. Хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм уенчылар, башваткыч уены бүгенгә тәмам. Парлашып яшәүгә ни җитә дуслар. Шуңа күрә бу рәхәттә, катлаулы да, кызык та тормышыбызда янәшәдә баручыларыбызны кадерләп, аларга рәхмәтле булып яшәсәк иде. Парлы булыйк, парлы гомерле булыйк. Киләсе башваткыч тапшыруында очрашканчыга кадәр дип саубуллашам сезнең белән, мөхтәрәм җәмәгать.